أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Alemlerini yoktan bar итүче, барчаларыбызга тәрбия бирүче бер Аллаһ Субханаху ва Таалагә хәмд вә сәналарыбыз, мактау, олуглауларыбыз булсын. Һәм дә аның Расуленә, пәйгамбәребезгә, Мухәммәд Мостафа салләллаһу алейһи вә сәлләмгә күңел түрләрдән чыккан салават шәрифләр булсын. Чынлыкта Аллаһ Тәгалә бар, Аллаһ Тәгалә бер, Аллаһтан башка мәгъбуд бил хак юк. Шуңа без гуаһлык бирдек, шәһадәт китердек. Әшһәду әллә илаһә илляллаһ вә әшһәду әннә Мухәммәдәр Расулуллаһ дип әйттек. Әлхәмдүлилләһ, без мөселманнар. Инде, хөрмәтле җәмәгать, дәвам итәбез тәфсир дәресләребезне. Бүген инде без Назигат сүрәсенә җиттек. Назигат сүрәсе Мәккә сүрәсе Мәккия инде 46 аяттан тәшкил итә. Бу сүрә 46 аятын тәшкил итә. Инде беренче 14 аятын, ягъни бу биттәге аятларны иншалла сезнең белән тәфсирләп һәм дә аңларга тырышырбыз. Хөрмәтле җәмәгать. Аңынча кадәр сезгә инде бу сүрәне укып күрсәтермен, аннары инде аят-аят, иншалла, инде һәм гомумән тәфсир ясап үтеп китербез. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أإذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة Садакаллахул азим. Инде хөрмәтле җәмәгать, менә Амма сүрәсе, Амма җүзе, бу җүздә инде бу парада күбесенчә Аллаһ субханаху ва тааля кыямәт көне турында һәм дә кыямәт көне галәмәтләре турында сөйли. Һәм дә инде менә бу Назиат сүрәсендә дә Аллаһ субханаху ва тааля күбесенчә Менә бу укыган аятләрдә кыямәт көне турында сүз бара. Аллаһ субханаху ва тааля без беләбез, күп сүрәләрен башлый ант итеп. Мәсәлән, вад-духа яки ват-тини ваз-зайтун яки шулай ук булсын ван-назиати гарка. Инде Аллаһ Тааля ант итә. Төрле-төрле үзенең яраткан мәхлуклары белән, ягъни мәхлуклар белән ант итә. Инде хөрмәтле җәмәгать, сез без белгәнегезчә, безгә мусульманнарга, кешеләргә башка әйберләр белән, мәхлуклар белән ант итәргә рөхсәт ителми. Ягъни без фәкать Аллаһ Тәгалә белән генә ант итәргә булдыра алабыз. Мәсәлән, валлаһи дип әйтергә булабыз, биллаһи, таллаһи дип әйтергә булдырабыз. Аллаһ белән ант итәм диергә булдыра алабыз, әмма дә ләкин башка мәхлуклар белән без ант итәргә хагыбыз юк. Безнең андый хагыбыз юк. Мәсәлән, әти-әни белән булсын. Кемдер ипи белән ант итә, кемдер җир белән ант итә, кемдер э, ягъни теш белән ант итә, зуб даю дия. Инде бу әйбер рөхсәт ителми. Фәкать ант ителә Аллаһ Тәгалә исемнәре белән генә. Аллаһ Тәгалә белән валлаһи дип әйтеп була, биллаһи, Аллаһ Тәгалә белән ант итәм дип була. Һәм дә инде Аллаһ субханаһу ва тәгалә монда җаннар белән ант итә. Рухлар белән ант итә. Һәм дә инде бу җаннар ни җаннар? Ягъни иман китергән җаннар һәм иман китермәгән җаннар белән ант итә. Аллаһ субханаһу ва тааля күрсәтеп бирә безләргә бу аят кәримәләрдә инде иман китермәгән җаннарның алуы нинди зур кыенлык икәнлеген һәм дә ул җаннарга нинди зур кыенлык икәнлеген күрсәтеп бирә. Ван-назиати гарка, ван-нашитати нашта. Ягъни Аллаһ субханаһу ва тааля монда иман китермәгән җаннарның авыр алынуы белән ант итә. Шулай ук һәм дә инде Аллаһ субханаһу ва тааля монда инде икенче аятта Аллаһ субханаһу тааля ант итә, җиңел иман китергән бәндәләрнең җаннары җиңел алына дип Аллаһ Тааля ант итә. Шулай итеп икенче аят, өченче аят вассабихати сабха. Ягъни кайбер тәфсирләрдә муфассирлар китерәләр, э, бу аят кәримә инде менә караплар турында. Ягъни тигез баручы хараплар турында Аллаһ Тәгалә ант итә дир. Ягъни төрле тәфсирләр төрлечә китергән, әмма дә ләкин иншалла бу инде менә хараплар турында Аллаһ Тәгалә. Чыннан да бит инде бу могҗиза. Уйлап карагыз, дөньяда күбрәк су Күбрәк су дөньяда, ягъни суларның тәшкил итүе күбрәк һәм зуррак. Шуңа күрә безгә корабларны Аллаһ субханаһу тааля бер могҗиза иттереп биргән. Без рәхәтләнеп утырабыз бер җирдән икенче җиргә барабыз, хәтта юллар да салырга кирәк түгел. Юл салырга кирәк түгел. Шул юл белән ул барган, шул белән бара. Шулай иттереп Аллаһ субханаһу ва тааля хәтта ант итә, менә алда баручылар белән. Әйттек бит, э, кемнәр инде алар ул кешеләр бер-берсе белән ярышалар. Бер-берсе белән ярышалар изгелекләрдә. Бер-берсе белән ярышалар яхшы гамәлләрдә ярышкан кешеләр белән Аллаһ субханаһу ва тааля ант итә. Шулай иттереп, хөрмәтле җәмәгать, менә инде Бу аятләрдә күренә кыямәт көне турында һәм кыямәт көне ничек киләчәк, ничек булачак икәнлеге турында. Барчаларыбыз да беләбез, фәрештәләр бар икәнлеген. Әйе, чыннан да фәрештәләр бар. Һәм дүрт олуг фәрештә. Җабраил, Микаил, Исрафил һәм Үлем фәрештәсе Газраил алейһимуссалам. Ягъни Җабраил фәрештә әйтик пәйгамбәрләргә инде илче булып бара иде. Микаил фәрештә ул табигать юллары белән, ягъни су юллары белән инде яңгыр яудыра торган, ягъни шунда инде шунда шул юлда мәсьүлият, ягъни җаваплылык бара иде табигать белән бәйләнештә. Һәм дә инде Исрафил алейһиссалам Исрафил алейһиссәлам ул аның зурлыгы бөтен дөнья зурлык, галәмнәр зурлык дип галимнәр китерелә. Һәм дә инде ул Исрафил алейһиссәламнең бер генә э, эше бар, ул да булса ул көтеп тора Аллаһ субханаһу ва тааляның әмере. Аллаһ субханаһу ва тааляның әмерен көтә. Шундый монда аят кәримдә әйтелә. Инде ул көтеп тора, нинди вакытны, кайчан инде Аллаһ субханаһу ва тааля әмер итә, шул рокка дип әйтәбез инде, шул трубага эрергә. Шуннан соң Аллаһ субханаһу ва тааля әмер иткәннән соң бөтен дөнья юкка чыгыр. Бөтен кешеләр дә, бөтен махлуклар да үлерләр. Аят кәримәдә килә: "Яума тарҗуфу раҗифа татбa'уһу радифа кулубу яума иди ваҗифа абсаруха хашиа." Ягъни күңелләр югалырлар, күңелләр, калебләр тукталырлар, Күзләр күрми башларлар, нинди көнне? Кыямәт көнне. Һәм дә инде беренче ниткән беренче эргәннән соң бөтен әйбер юкка чыгыр. Икенче эргәннән соң бөтен мәхлукатлар кире үзләренең каберләренә иңерләр. Һәм дә ул кешеләр каберләрдән кубарырлар. Әйе, әлбәттә, иман китермәгәннәр бу аятны ишетеп, алар инде инкар итерләр. Чыннан да ничек инде ул? Без үлдек һәм тагын инде кубарылабыз. Инде мусульманнар, хөрмәтле җәмәгать, иман китерделәр кубарылуга. Кабердән кубарылуга. Үлгәннән соң, каберләргә без яткызганнан соң, без инде кубарылачакбыз. Кайбер кешеләр әйтерләр, менә янып үлгәннәр нишләрләр? Алар бит янганнар, яки батып үлгәннәр, яки бер хайван, ерткыч хайваннар ашаган булса нишләргә? Ягъни Аллаһ Тәгаләнең кодрәте зур. Ничек ул безне юктан бар итә алды, тагын да инде анарга авырлык китермәс, безләрне юктан бар итәргә, хөрмәтле җәмәгать. Шулай иттереп, ул көнне, кыямәт көнне, икенче кат эргәннән соң, инде хадис шәрифләрдә китерелә, кешеләр кубарылалар, инде иманлы кешеләр, изгеләр, изгелек кылган кешеләр, алар инде Аллаһу Акбар диеп, ягъни зикер әйтеп кубарырлар. Ә инде кем кәфер булган, кем иман китермәгән, алар инде бик зур кайгы-хәсрәттә булырлар. Алар әйтерләр, гомумән кубарылмаскан булсак дип әйтерләр, гомумән тумаган булсак итеп дип әйтерләр. Кәферләрнең сүзләре шундый булыр. Әмма дә ләкин бу бик зур хәсрәт вакыты һәм бик зур кайгы вакыты. Калебләрдә йөрәкләр тормас. Күңелләрдә күзләр, күзләр инде кая кая күзләрне куерга кешеләр белмәсләр. Ник дисәгез, оялу хисләре булыр. Оялырлар әти-әниләрдән, оялырлар туганнардан һәм дә инде хөрмәтле җәмәгать менә бу сүрәләрне укып, Без Коръәннең могҗиза икәнлегенә исбатланабыз. Чыннан да, Коръән могҗиза, безләрнең күңелләребезне уята. Мисалга әйткәндә, хәзерге заманда менә бик күп инде музыка таралды. Һәм дә инде музыка тыңлыйлар яшьләребез дә, картларыбыз да. Мисалга бер музыканы дип әйтәбез, бер җырны тыңлап була 5 тапкыр, 10 тапкыр, 15 тапкыр, 100 тапкыр тыңлыйбыз, әмма дә ләкин көннәрдән бер көнне без бу әйбердән туябыз. Хөрмәтле җәмәгать, менә инде Коръән аятләреннән без туймыйбыз. Күпме-күпме укысак та, күпме-күпме тыңласак та куркмыйбыз, әмма дә ләкин күңелләребезгә Күңелләребездә курку хисләре уяна. Күңелләребезгә Аллаһ Тәгалә кодрәте зур икән уяна. Ник дисәгез, менә э, тәфсир китапларына китерелә, шул сурга эргән вакытта бөтен булган таулар, бөтен булган сулар юкка чыгарлар, ягъни тузанга әйләнерләр. Хәзер сорар идек, хөрмәтле җәмәгать, ничек соң ул тауга әйләнә, таулар юкка чыгалар? Гималай таулары, Кавказ, нинди зур таулар, алар ничек юкка чыгалар соң? Чынлыкта да хәзерге замандагы э, галимнәр ясаганнар шундый э, оружие. Ул шундый оружие, мәсәлән, бер звуковой оружие, оружие дип әйтәләр инде. Бер урынга куйсалар, мәсәлән, тауга җибәрсәләр, ул тау юкка чыга, тузанга әйләнә. Менә инде хөрмәтле җәмәгать, әгәр дә кешегә, кеше дә тауларны кисә торган берәр э, корал ясаган булса, ничек инде Аллаһ Тәгаләгә бу әйбер авыр булыр. Инде хөрмәтле җәмәгать, менә кыямәт көнендә әлбәттә авыр булыр кемнәр иман китермәгәннәргә һәм дә инде кемнәрнең изгелекләре аз булганлыкларга. Шуңа күрә безгә бу аятларны укып тырышырга тиешбез күбрәк күбрәк изгелекләр кылырга һәм дә инде бу вакыйгаларны искә төшерергә. Бу вакыйгалар әле булмаган, әмма дә ләкин Алла сакласын, бу вакыйгаларны без күрмәсә идек. Әгәр дә инде күрсәк, Аллаһ Тәгалә безгә сабырлык бирсә иде һәм дә инде иманда һәм дә исламда бу дөньядан без китсә идек. Тагын бер тапкыр кабатлап алабыз, хөрмәтле җәмәгать, менә инде Аллаһ Тәгалә бу аятләрдә ант итә һәм дә инде без монардан нинди э, файда алабыз. Чынлыкта да инде безгә, мусульманнарга, фәкать Аллаһ Тәгалә исеме белән генә ант итәргә ярый, әмма дә ләкин Аллаһ Тәгалә үзенең махлуклары белән ант итәргә булдыра ала. Һәм дә инде күп җирләрдә, Коръәндә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә үзенең махлуклары белән ант итә. Һәм башка аятләрдә, менә бу аятләрдә килә, Аллаһ Субханаһу ва Тааля җаннар белән ант иткәнен, инде шуны белдек, әгәр дә кем дә кем бу дөньяда изгелекләр кылган булса, аның ахыры да матур һәм изге булыр. Әгәр дә кем дә кем бу дөньяда начарлыклар кылган булса, ахыры да начар булыр. Һәм дә инде мәләкул маут, ягъни үлем фәрештәсе, аның җанын авыр иттереп алыр. Һәм дә инде изгелекләр кылган булса, җиңел иттереп алыр. Инде ничек су аккан кебек, шулай иттереп алыр. Ә инде кемгә э, менә әйтелә, кемнең инде начарлыклары күбрәк булган, ул кеше теге бата торган кеше кебек булыр инде. Шуны шундый авырлыклар иттереп, җанын алырлар. Һәм дә инде хөрмәтле җәмәгать, Аллаһ субханаху ва тааля монда күрсәтә сур сурга эре турында Исрафил фәрештә моны көтеп тора. Әйтелә инде хадис шәрифләрдә килә, ул инде үзенең иреннәрен куйган диеп. Исрафил алейхиссалам үзенең иреннәрен куйган, көтеп тора, кайчан инде вакыты җитер эрергә. Бер эргәннән соң, беренче эргәннән соң бөтен дөнья юкка чыгар. Икенче өргәннән соң инде әмер кебек бөтен әйберләрдә махлуклар, кешеләр һәм җеннәр инде аларны Аллаһ субханаһу ва тааля үзенең кодрәте белән каберләреннән кубалдырыр. Шуннан соң кешеләр кубарылганнан соң күңелләре тетрәнер һәм дә инде күзләре кая карарга белмәсләр оялудан. Әбсаруха хашиа, ягъни куркырлар. Нәрсәдән куркырлар? Аллаһ Тәгалә нең гаделсезлек булуыннан. Әмма дә ләкин без беләбез, хөрмәтле җәмәгать, Аллаһ субханаһу ва тәгалә бик гадел. Аның бер исеме Әл-Адил, ягъни гаделлек. Аллаһ Тәгалә гаделлек иясе. Шуңа күрә, әгәр дә без изгелекләр кылсак, безгә куркылырга әйбер юк. Ә инде начарлык начарлык кылган булсак, чынлыкта да Аллаһ Тәгалә бик гадел һәм дә инде аның гаделлеге барча махлукларга да таралыр. Инде хөрмәтле җәмәгать шулай иттереп, кыямәт көне авыр булса да, һәм дә инде без ул кыямәт көнен җиңеләйтергә булдыра алабыз. Изге эшләребез белән, изгелекләребез белән, намазларыбыз белән, уразаларыбыз белән, зәкәтләребез белән күбрәк эшләсәк, күбрәк кылсак, гыйбадәтләр кылсак, иншалла Аллаһ Тәгалә безгә юлларын күрсәтер. Һәм дә инде хөрмәтле җәмәгать бу аятларны укып, күп-күп сахабәләр һәм галимнәр елаганнар, Һәм дә инде елауда үзләренең вакытларын уздырган чынлыкта да алар гайре укый алмаганнар. Ван-назиати гарка дип әйткәннән соң, хәтта кайбер галимнәр, кайбер сахабалар дәвам итә алмаганнар. Ник дисәгез, алар курыкканнар үзләренең җаннарын өчен, үзләренең киләчәкләре өчен һәм дә кыямәтләре өчен, ничек кубарулары өчен курыкканнар. Шуңа күрә без дә, хөрмәтле җәмәгать, шулай иттереп алардан гыйбрәт алып, үрнәк алып, без дә бу аятларны укып, гыйбрәтләник, үрнәкләник һәм дә инде киләчәктә дә изгелекләр кылырга Аллаһ Тәгалә безләргә насыйп итсен. Аллаһ рәхмәт яусын, Аллаһ Тәгалә кабул итсен. Инде иншалла киләсе дәресләргә дәвам итербез. Назиғат сүрәсенең 14-нче, 1-нче, 14-нче аятлары аятлары булды. Инде Аллаһ Тәгалә кабул итсен, дога кылыйк. Илаһи амин. Раббана атмилна нурана вагфирна зунубана ва кина азабан нар би рахматика архамар рахимин. Аллаһу акбар.